Güzel Галләмова. Түз йөрәк. 34-нче бүлек. Аңлыйм мин сине. Минем сәламәтлек өчен борчыласың. Рәхмәт, рәхмәт. Ул кушучына хатынының кулларын кысты. Эшлим дип җан аткан кешегә эштән дә ләззәтле ни бар икән Гөлфинә, Авырып ятканда тагы да аңлашыла. Минем уйлар үткән юлларына әйләнеп кайттылар. Әйтерсең бер купеда синең белән тәрәзәдән карап барабыз. Үткән гомер юлы сузылып кала. Анда бер генә ямсыз урында күрмәдем. Картлар гына артка борылып үткән гомерне барлый. Без бит әле карт түгел. Син йөрәгеңне тыңла. Поезд кебек ыргылып алга чапма. Чаманы бел. Эш бетми ул. Йөрәк бетә. Үткәннәргә канәгать булырга кирәк. Барыр чакрымнар алда безнең Рафис. Сау сәламәт булып, балалар игелеген күреп яшисе килә. Уйландыра. Ярыла алда юллар көтсә. Көтми кая барсын. Я әле, пессимистланма. Әйдә һавага алып чыгам. Гөлфинә ирен җитәкләп, бакчага алып чыкты. Алмалар күп быел, Рафис. Безнең бәхет агачының алмалары бигрәк тәмле инде. Шундарак алып барыйммы? Юк. Монда гына утырам. Пар алма өзеп алып кил әле шул алмагачтан. Гөлфинә өзгән алмаларын кушучына сыйдырга тырышты. Алып килеп, иренең алдына куйды. Рафис 5 алманың өчесен өстәлгә куйды. Кулындагы пар алмаларга озаклап карады. Тәмле алмалар, пар алмалар. Җырласаң иде хәзер сузып торып, булмый шул. Тын кысыла. Аша берсен, дип, бер алманы хатынына сузды. Оннан соң ашармын, Рафис. Өйгә кирип чыгасым бар дип, Гөлфинә алманы өстәлгә куйды. Үзе һаман кирип китә алмады. Рафис кулындагы аксыл алманы озак кына әйләндергәләп утырды. Аннан кесәсенә тыкты. Ир күңелсезләнде. Гөлфинә ире янәшәсенә утырды. Аз гына утыру белән тынычсызлана башлады. Аның бит ашарга әзерлисе бар. Тагын әллә никадәр эше күз алдыннан үтте. Җитмәсә, бызауның сузып-сузып кычкырганы ишетелде. Ул Илмирның компьютер каршында утыруын исенә төшерде. Рафис, мин аш куеп чыгыйм әле дип, өйгә юл алды Гөлфинә. Артыннан иренең «Кирмә инде» дигән сүзләре ишетелде. Яныңа Илмир чыга, борчылма. Гөлфинә борылып карамый гына адымын тизләтте. Илмирны әтисе янына чыгарып җибәргәч, ашын куеп җибәрде. Күзенә күренгән башка эшләрендә тиз-тиз эшләп алырга тырышты. Илмир әтисе янәшәсенә утырды. Улым, син ныклап уйладыңмы инде? Нинди һөнәр сайлыйсың? Программист әти. Илмир кул яссысы кадәр смартфон экранында бармак битен шудырды да шудырды. Рафис улын күзәтте. Җансыз тартмага тартыласың. Малай наушнигын кигән хәлдә смартфонда тиз-тиз хәреф җыю белән мәшгуль иде. Бераздан башын күтәреп, «Нәрсә дисең, әти?» диде. Тирә-яктагыларны ишетмисең, күрмисең, виртуаль дөньяда яшисең. Шул да булдымы һөнәр? Кеше эшендә җан рәхәте кичерергә тиеш дип уйлыйм мин. Миңа бер дә ошамый программистлыкка укырга җыенуың. Малай кулагыннан наушнигын алды. Синеке рәхәт булдым, әти. Я, әйт әле, ни таптың син? Югалтың гына. Программист ул заманча һөнәр. Аннан башка тормыш юк. Бар җирдә дә программистлар кирәк. Нигә ул син тир түккән җирләр? Нәрсә бирәсең ул? Бар товарны чит илдән китерәләр, әти. Синең кырларың тир нагыза. Кесәгә яшәү өчен ипи тозлык акча бирми. Юк инде, әти. Синең ялгышларны кабатлап булмас. Әгәр син заман белән бергә атласаң, колхоз уазигында йөрмәс идең. Һәм бу белемең, энергияң белән авылга терәлеп диярлек торган баш калада һич югында берәр офиста эшләгән булыр идең. Бар кеше дә шәһәр оешмасында эшләсә нәрсә була ул? Нәрсә буламы? Без күпкә яхшырак яшәр идек. Әнинең хезмәт хакына гына утырмас идек. Син җир дидең. Җир ни эшләтте сине? Рафисның хәлсез йөрәге
нык кына кысып куйды. Ул ашыгып изүен ачып җибәрде. Илмир смартфонында хәреф җыярга кереште. Кинәт әтисенең сыйрылып төшеп баруын күреп алды ул. Көчле куллары белән кочаклап алды. Терәтеп утыртырга тырышты. Тик камыр кебек гәүдә тыңламады. Өстәлгә янтаеп төште. Алмалар тәгәрәшеп җиргә кыелдылар. Илмирның йөрәге чыгардай булып типте. Чарасызлыктан әтисен кычып алды. Йөзен ике учы белән тотып, үзенә каратты. Әти, нишләүең инде бу? Каушаудан нишләргә белмәде. Ике битен чәбәкләде. Әти, бәгърем, үлә күрмә, әти! Әмма Илмир турылап утыртырга тырышкан ак йөзле гәүдә гел сыйрылып төште. Илмир игә ыргылды. Әни, әти үлде! Дип кычкырды ул, кат-кат ишек алды буйлап чапканда. Тавышка өйдән Гөлфинә килеп чыкты. Улының куркынган йөзен күреп шомланып китте. Әни, әти! Дип кенә әйтә алды ул. Хәзер, хәле начарланып киттеме, диде әнисе, аягына уңлы-суңлы аяк киемен кигәндә. Җирдә, аксыл алмалар арасында Рафисның соңгы сулышын алган гәүдәсе ята иде. Көн кояшлы иде. Барысы да Рафисның җәсәден озатып калырга теләде. Якын дуслар, туганнар йорт тирәсенә җыелышты. Авыл урамнарында төркем кешеләр басып торды. Барысы да кинәттән үлеп киткән Рафисны кызгандылар. Вилдан агай бер төркем ирләр уртасында мәрхүмнең игелекле гамәлләрен искә алды. Тырышты, бик тырышты. Миннән гел акча алып тора иде. Я ягулык, я комбикорм алам диде. Бирә идем. Көз көне уңышны саткач, рәхмәтләрен әйтеп, арттырып та кайтара иде. Бурычын кем түләр икән? Ичмасам, аз сумма түгел дип куйды Гарифулла. Беркемдән дәшмәде. Фермада эшләүче хатыннар кайын ышыгына җыелышканнар. Бу юлы эш түгел, кайгы берләштергән иде аларны. Эшле итте. Акчасы булмаса да, натура плата белән терлек асрадык. Яхшы җитәкче иде. Китте бит. Урны җәннәттә булсын, диде Сәкинә апа, тыенкы гына елап. Киселми калган кара телеграм баганасы да үз тирәсенә кеше туплаган иде. Бар да күңелсез, бар да үз уена бирелгән. Эшерделәр инде колхозны. Рәтен генә күрә алмадылар. Җирләрне сатып, акчаны кесәгә тыгасылар иде. Элгерә алмадылар. Илмира белән Рушанның да мантыганы юк. Жалко инде үзе. 45 яше дә тулмаган иде бит. Яшисе иде, дип, эчендәгесен тышына чыгарды Разия. Әйтмәгез бу сүзегезне. Әйтмәгез, дип ачыргаланды яшь кенә хатын. Кергән акчасын кеше күзенә күрсәтмәде. Өй салмады, машина алмады. Кешедән бурычка акча алган булып театр уйнадылар. Фирдинә бер ныктага төбәлеп ахиратының сүзен куәтләде. Кайсы илдә саклана икән акчалары? Тиң күрмичә, минем Айсылуны улларыннан айырдылар. Әллә кем инде, директор бит. Байлык белән калды. Иламыйдыр әле, диде ул Чулпанга карап. Чын булса да әйтмәгез сез моны. Ишегездә калдырыгыз. Нинди галәмәт бу? Кеше кадәр кеше, яшәргә дә яшәргә тиешле ир дөньядан китте. Сез байлык саныйсыз, кит аннан, диде Чулпан, ачудан шартлар дәрәҗәгә җитеп. Нәфрәтләнеп карап торды да, җил атлап китеп барды. Ул арада район хакимиятеннән килгән машиналар мәрхүмнең йортына таба юл алдылар. Озак та үтмәде, озатырга килгән кешеләр мәрхүмнең җәсәде артында колонна булып тезелделәр. Колонна артына исәпсез-хисапсыз машиналар тагылды. Юл хәрәкәте тукталды. Юлдан узып баручы бер машина шоферы кайын төбенә җыелышкан хатыннарга тәрәзәдән башын сузып кычкырды. Бик зур түрә идем әллә, күпләп озаталар. Арадан берәү: Түрә булуда ни хикмәт, изгелек иясе, чын кеше иде, диде. Җаваптан канәгать булмаган шофер: Чын булмаган кеше дә буламы ни әле, дип ирен читен кыйшайтты. Була, егет, була. Дөнья бу. Утыз бишенче бүлек.
Гөлфинә аз сүзле кешегә әйләнә барды. Кредит түләү кайгыдан мингерәүләнгән башны тагы да түндерә иде. Гөлфинә ялан кырларга чыгып, тынычландыргыч әрем җыеп кайта. Күз карашын ерак офыкларга төбәп, үз-үзенә сөйләнә. Синең эшләр кирәкле, дәвамлы эш булмады, Рафис. Авыл хуҗалыгы җан тәслим кылды. Синең кебек көчле ирләр меңгә бер туа. Син соңгы магикан. Хәзерге заманда ватанпәрвәрлек төшенчәсе бик авыр бирелә, Рафис. Укытучыларны гаепләмә. Заманы шундый. Мин укучыларга авылны яшәтү, авыл хуҗалыгын күтәрү һәм ватанпәрвәрлек дип авыз суын корытып сөйләгәндә, алар тормыштагы мисалларны сине, әти-әниләреннән ишетеп, Фәргать абыйны күзаллап утыра бит. Гаиләдә, авылдагы мондый вакыйгаларны сөйләшми калмыйлар. Ә мин формаль нәрсә сөйләүче булып чыгам. Кызыкмы ул укучыга? Юк. Син ут уйнатып эшләгәндә, укучылар сине үрнәк ир итеп күрсәтәләр дип сөйлиләр иде укытучылар. Ә хәзер яшь буында хезмәткә ничек мәхәббәт тәрбиялесе? Эшләгән кешене гади колхозчыдан алып, югары даирәдәгеләргә кадәр сөймәвен, юкка чыгаруларын, хезмәтен каралтуларын ничек күрсәтми калдырасы? Аңлап сорау биргән самими күңелле балага буларны ничек аңлатасы? Хәзер инде сине сагыналар, хезмәтеңне бәялиләр, иртә китте диләр. Үтеп киткән поезд артыннан җылы хис белән кул булгау түгелме соң бу? Юк кеше кадере, юк. Шулай да син бабаң эшен дәвам иттең. Онытылмас эшләр башкардың. Әйе, Рафис, синең артта яманлаганнар яхшылыгыңны сөйләп бетерә алмый хәзер. Халык телендә үлемсез булып калдың. Ялгышың эшеңә артык бирелүдә, Рафис. Шул кыскартты синең гомерне. Шама хисен белмәдең, эшеңне артык яраттың. Син безгә кирәк, улыңа кирәк, ә син юк. Бакчага чыкса онытылып, алмагачка карый да, янә иренә эндәшә. Бәхет агачы ел сайын шау-чәчәк ата, Рафис. Ике кызың, улың, мин аеруча тәрбияләп торабыз. Безнең белән һәр чак син дә бар. Телебездән дә төшмисең. Миңа бәхет алмаларын өзеп кулыма тоттыралар. Мин аларны сөеп кулыма алам. Синең белән сөйләшәм. Синең белән пар алмадай булдык без. Ә теге парлы тормышыбызның соңгы көнендә син ни уйладың икән? Пар алманы икәү бергә утырып ашарга кирәк булган. Парлы гомернең соңгы, тагын бер ләззәтле минутларын кичергән булыр идек. Ә мин эш дип киреп китәргә ашыктым шул. Кичер, Рафис. Рәхмәт сиңа. Гомеремне чәчәккә күмдең, яраттың, кадерләдең. Төннәрдә Рафис белән сөйләшеп үтә. Рафис, рәхмәт сиңа хатын-кыз бәхетен бүләк итүеңә. Мин бер кайчан да кияүгә чыкмаячакмын. Чөнки син үлмәдең. Син күңел түремдә яшисең. Синең белән сөйләшәм, синең белән сөрләшәм. Нәкъ элекке кебек, Рафис. Нәкъ элекке кебек. Бүген ул мин тормышның үзем төшенгән ачы тәҗрибәсен укучыларыма аңлатырга тиеш диде һәм төннең караңгы күзенә карап, яткан урыныннан торып, дәрестән тыш план язды. Кайчанда бер җае чыгар дип уйлады ул. Язганнарын сумкасына тыкканда, сызылып таң да атты. Ранодан мәктәпкә кайтып кергәндә, 3нче дәрес бара иде. 11нче класс укучыларының шаулашуын ишетеп, Гөлфинә класс ишеген ачып карады. Әнисенең сораулы карашына ул Илмир: "Бездә буш дәрес. Гөләндәм апа авырып кайтып киткән. Дөресрәге, хастаханәгә озатканнар." Гөлфинә иртән кәефсезрәк күренгән коллегасын күз алдыннан үткәрде. "Шаулашмагыз. Хәзер үзем керәм сезгә" дип, коридорга чыкты. Керәзле телефоннан Гөләндәм белән сөйләште. Класска кереп, Гөләндәм апагызның кан басымы югары күтәрелгән. Фельдшер Хәкимә апагыз инсульт булмагае дип шикләнеп, алдан ук кайгыртып, хастаханәгә үзе илтеп кайткан икән. Исән сау булсын, сәламәтләнә күрсен. Өстәмә дәрес әзерләгән идем. Әйдәгез, гәпләшик әле, диде ул. Таң алдыннан гына язылган фикерләрен балаларга ирештерергә җай чыкканга куанып. Балалар Гөләндәм апаларының өстәле артына килеп утырган
Гөлфинә Хәмитовнага карап, аның сүзләрен тыңларга әзерләнделәр. Җир шары түгәрәк, шулай бит? Ул үз күчәрендә гел әйләнеп тора. Гөлфинә тактага таба борылды. Тактада акбур белән калын итеп «Яшә, туган мәктәбем» дип язылган иде. Гөлфинә шатлыклы хис кичерде. Укучылар, кайсыгыз шундый матур теләк язды? Укучылар елмайдылар. Илмирга карадылар. Илмир турып басты. Мин яздым. Сөртимме? Үзем сөртәм. Беләсем генә килде. Әйе, укучылар. Яшәсен мәктәп. Яшәсен туган авыл. Гөлфинә Хәмитовна, без шундый сүз ишеттек. Имеш, безнең мәктәпне күрше авыл мәктәбенә кушмакчылар икән дип сорау бирделәр укучылар. Юк, борчылмагыз. Дөрес сүз түгел бу. Сезнең алда зур сынаулар тора. Бердәм дәүләт имтиханнарын яхшы гына биреп, үзегез сайлаган уку йортларына керүегезне телим. Туган мәктәбегездә 11 ел укыдыгыз. Ул сүз дөрес булса да, сезгә кагылмый бит инде. Чыгып китсәк тә йөрәккә тиде әле бу. Алай булмасын иде, Гөлфинә Хәмитовна. Безнең бит әле очрашуларга киләсебез булыр. Рәхмәт сезгә, укучылар. Мәктәбебезнең патриотлары булуыгыз өчен, авыл проблемаларына битараф булмауыгыз өчен сөенәм. Кичә сезнең ял көне иде. Белмәгәнсездер. Аеруча 10нчы класслар бик шаулашты. Бармыйбыз без диләр. Кыю Рамазан кичәге хәлләрне басып ук сөйли башлады. Әнә тарих дәресеннән никадәр забастовка турында укыдык. Телевизордан күрдек. Авыл белән фитнә күтәрәбез. Бармыйбыз да укырга диделәр. Барында сөйләмәсә дә, улы Илмир мәктәптән кайту белән әйтеп алган иде аңа бу хәлләрне. Шуңа гаҗәпләнмәде ул. Тынычлан, Рамазан. Укучылар, юк сүз ул. Безнең мәктәпкә оптимизация кагылмый. Әлегә. Бәлки киләчәктә булыр. Авыл яшәсен, мәктәп бетмәсен өчен һәр кеше, һәр гаилә менә шулай борчылырга, җаваплылык хисен югалтмыйча яшәргә тиеш. Бу дәрес факультатив дәрес буларак үтсен. Гөлфинә тактада язылганны сөртергә кыенсынды. Һәм кулына тоткан чүпрәкне кире куеп, тактаның буш калган өлешенә зур түгәрәк сызды. Моны җир шары дип күз аллагыз. Без монда бер кечкенә нокта. Гөлфинә нокта төртте. Бу ноктаны зурайтып түгәрәк дип карыйк. Ул икенче бер түгәрәк сызды. Кешечә яшәү өчен тормыш алга барырга, тәгәрәргә тиеш, шулай бит? Бу түгәрәкне әйләнә дип күз аллагыз. Уйлагыз әле, тормыш тәгәрмәче алга таба әйләнсен өчен ниләр кирәк? Класста тынлык урнашты. Иң беренче булып Сәрия әйтеп салды. Эш, бизнес. Дөрес, Сәрия. Укытучы әйләнә өстендә бер нокта төртеп, янына эш, бизнес дип язды. Тагын акча. Шулай, тормыш итү өчен акча кирәк. Гөлфинә тагын бер нокта төртеп, аның янәшәсенә акча дип язды. Дуслар кирәк. Тактада яңа нокта янына дуслар сүзе язылды. Класс тынлыкка чумды. Укучылар, тагын. Минем әни көндәлек эш белән генә канәгать түгел. Кул эше эшләмәсәм көнем түгәрәк түгел ди. Әллә кул эше дә кирәкме, Гөлфинә Хәмитовна? Әйе, Гөлфия. Тормыш матур гына тәгәрәсен өчен хобби да кирәк. Әйләнәгә тагын яңа нокта төртелде. Һәм аның янәшәсенә хобби шөгыль дип язылды. Укучылар, тормышта шулар булып та, тормыш тәгәрмәче тукталып калырга мөмкин бит. Шулаймы? Иң мөһимен әйтмисез әле. Сәламәтлектер инде. Дөрес, бик дөрес. Менә хәзерге минутларда Гөләндәм апагыз матур гына дәрес бирергә тиеш иде. Аның тәгәрмәче вакытлыча туктап калды. Тәгәрмәч тигез әйләнсен өчен тагын бер нокта төртегез әле, Гөлфинә Хәмитовна. Анысы гаилә булсын. Илмирның җавабын ишеткәч, Гөлфинәнең йөрәге кузгалды. Шулай, Илмир, төрттем менә, диде ул. Бу тормыш тәгәрмәче уңышлы гына тәгәри булай булгач. Бу тәгәрмәчнең хуҗасы сәламәт, акчасы, эше, ягъни бизнесы бар, гаиләсе, дуслары, яраткан шөгыле дә бар. Укучылар, авылыбызда тормыш тәгәрмәче шулай тигез, матур гына тәгәрәгән кемне мисал итеп китерә аласыз? Сезне,
Гөлфинә бер мәлгә тукталып калды. Укучылар, яшереп тормыйм. Гөлфия яңа гына әйткән хобби миндә юк. Димәк, тәгәрмәчем түгәрәк үк түгел. Ләкин сез безнең өчен шәхес бит. Тормыш тәгәрмәчегез әйләнә. Димәк, әйләнмәсә, директор була алмас идегез. Безнең өчен хөрмәтле укытучыбыз була алмас идегез. Зөлфәтнең сүзләреннән Гөлфинәнең күңеленә куаныч тулды. Күзләре яшьләнде. Үзен зурлауыннан бигрәк 17 яшьлек укучысының тормышны аңлауына сөенде. Зур рәхмәт, укучылар, дип кенә әйтә алды ул тәэсирләнүдән. Күзләре ялтырағанын күрсәтмәс өчен борылып, түгәрәккә нокта төртте һәм шәхси үсү дип язып куйды. Укучылар, бу тәгәрмәчкә тагын нидер җитми бит, кайсыгыз белә? Озак кына уйладылар. Шунда Илмир тырып басып, ял җитми монда, дип куйды. Бик дөрес, Илмир. Тормыш тәгәрмәче матур гына тәгәрәгәндә, ял да итә белергә кирәк. Гөлфинә ул әйткән сүзне дә язды. Уйлары Рафис тирәсенә китеп барды. Димәк, улым әтисенең ялгышын аңлаган. Гөлфинә уйга батып, озак кына ял ноктасына төртеп торды. Аннан тиз генә үзен кулга алып, дәресне дәвам итте. Күп вакыт байлыкка табына, акча, ягъни мал туплауга хирыслана кешеләр. Ул вакытта тормышның иң кирәкле менә бу кыйммәтләре бөтенләй төссезләнеп кала. Укытучы сәламәтлек, дуслар, гаилә сүзләре язылган урынга кулы белән ишарәләде. Шул сәбәпле кеше үзенә карата хөрмәтен югалта, хәтта шәхес булудан туктарга да мөмкин. Чөнки аны дуслары ташлый, сәламәтлеге артка китә. Хобби белән дә шөгыльләнергә вакыты калмый. Акча күп, әмма тәгәрмәч бер якка янтая, тигез генә тәгәрәми. Кемдер байлык артыннан да кумый, әмма бар җанын эше бетереп ала. Һөнәри карьера ясый, гаиләсен икенче планга куя, дуслар белән аралашырга вакыты җитми. Ялның гомумән ни икәнен белми. Димәк, укучылар, тәгәрмәчтә ял дигән нәрсә дә лаеклы, хаклы урын тотарга тиеш. Ләкин бу кирәкле сыйфатлар барысы да булса да, тигез микъдарда булмаска мөмкин. Без үзебезнең җитенкерәмәгән сыйфатларыбызны булдырырга, үзебезне даими үстерергә тиешбез. Бары шул чакта гына камил кеше була алырбыз. Шул чакта гына тормыш тәгәрмәчебез тигез, матур әйләнер. Ә бу бәхет, укучылар. Баланс саклагыз. Шулай итсәгез, шәхси үсәрсез, бәхетле булырсыз. Рәхмәт сезгә, Гөлфинә Хәмитовна. Кайткач, әти белән әнигә дә сызып аңлатам әле. Мин дә тактада язылганнарның барсын да язып бардым. Молодцы. Мин дә күчереп алыйм әле, сөртми торыгыз. Барыгыз да язып алыгыз, укучылар. Гөлфинә төнлә йокламаганлыгын, арыганлыгын да онытты. Дәрестән чыкканда күңеле кинәнде, йөзенә канәгать елмаю кунды. Яшә син, мәктәп. Син яшәсәң, мин әле авырлыкларга каршы бара алам, дип уйлады ул. Утыз алтынчы бүлек. Гөлфинә Таифа апасын бер атнага утырмага чакырды. Тегесе теркелдәп шул ук көнне килеп тә җитте. 77 яшен тутырган карчык күзлексез күрә, зиһене шәп иде. Моңлы тавышы белән Коръәннән сүрәләр укыды. Гөлфинәнең үзе дә аңламастан күз яшьләре кыелды. Бар гомер барланды. Ниләр генә үтми икән кеше башыннан. Сабырлык, сабырлык, тагын бер кат сабырлык кирәк икән бу тормыш дигән диңгезне кичкәндә, дип нәтиҗә ясады ул. Кичен берничә авылдаш кирип чыктылар. Кайсысы Рафиска кичеккән рәхмәтен ирештерде, кайсысының хәл белүе иде. Гөлфинә һәр берсен якты йөзе белән каршы алды. Рәхмәт әйтеп узатты, күз яшен күрсәтмәде. Моны күргән Таифа, шулай, кызым, нык бул, яме, диде. Гөлфинә тирән уйга чумды. Бу дөньяда барында аңлый кебек ул. Бары көнчелек дигән хиснең мәгънәсенә генә төшенә алмый. Мин дә аңлап бетерә алмыйм аны, чөнки үзебездә андый хис юк, диде Таифа. Гөлфинә үз уйлары белән уртаклашкач,
Бәхеткә, кызым. Әлхәмдүлилләһи. Аллаһ Тәгалә безгә андый шир бирмәгән. Гөлфинә әле һаман үткәннәрдә гизде. Теттеләр Рафисның йөрәген. Эшләгәндә күбәләк күк очты Рафис. Аягы җиргә тимәде. Гөл ярны гөлгә күмәм диде. Күмде. 45 яшеннән кабергә кирип ятты. Дөрес, кабрен чәчәккә күмделәр. Эх, тыңламады шул. Нәрсәдән көнләштеләр икән, һич аңламыйм. Ул җирләрне саткан булсак, кешедән артык нәрсәбез булса сүз әйтмәс идем. Юк бит, юк. Малга, дан шөһрәткә табынмадык бит. Хурланам. Күмәк хуҗалыкны яшәтү өчен алган кредитларны кызу тимер кыйнап, йөрәк туздырып алган фатирыңны сатып түлә инде. Эй, Аллам. Гөлфинә йөзен ушы белән каплады да, Тайфәнең иң башына башын куеп елап җибәрде. Тайфә сулкылдап елаган Гөлфинәне әллә никадәр кочып, башыннан сыйпап утырды. Гөлфинә йөзен ушы белән каплады да, Тайфәнең иң башына башын куеп елап җибәрде. Тайфә сулкылдап елаган Гөлфинәне әллә никадәр кочып, башыннан сыйпап утырды. Аннан акрын гына сүз башлады. Үләм дип уйламады шул. Гомерен кайчан киселәсен бер Алла белә. Хуҗалыкны тернәкләндереп җибәргәч, ул акчаларны кире кайтара мин дип хыяллана иде бит. Әйтмә син моны бер кешегә дә, яме? Белсәләр белерләр. Урламаган башка төшкән бәлә. Бу турыда бер сүз әйтмә. Зарланма, елама. Ишетәсеңме син мине, кызым? Гөлфинә баш игәде. Турылап утырды, чәчләрен сыпырып ипләде. Синең көчсез, мискин булып йөрүең кара йыланнарга сөенеш. Рафис кебек матур күбәләк булып очып йөри белсин. Тыңла, бер нәрсә сөйлим. Заманча кыйсса. Бер йылан күбәләк куа икән. Бик эзәрлекләгән бу моны. Бераз курыккан да күбәләк. Арыгач, нәфрәтен белдереп әйткән бу. Син күбәләкләр белән тамак туйдырмыйсың бугай дигән. Юк, дигән йылан, ысылдап. Алайса ник эзәрлеклисең мине? Минем сиңа бер генә дә зыян ясаганым юк дигән аптыраган күбәләк. Ышамыйсың син миңа. Мин шуышам, ә син һаман кеше сыкландырып, матур чәчәкләр кочагында очасың. Мине яратмыйлар, ә сиңа яратып карыйлар. Ачуым килә минем сиңа. Шуның өчен дә күрә алмыйм мин сине дигән. Менә ул бәхетсез җан иясе кем? Син бәхетсез түгел, Гөлфинә. Бу бурычлар сиңа бер сынау гына. Фатир акчаңны да уйлап көенмә. Ходай тагын бирер. Син күбәләк кебек соклангыч, һәр яклап гүзәл кеше. Гаилә тормышың кителсә дә, никадәр матур хатирәләрең бар хәтерләргә. Бәхетле хатын булып, 23 ел гомер иттең. Кемгәдер бер елы да юганың. Түбәнгә карап та гыйбрәт ала бел. Ирле ялгызлар белән дөнья тулы. 3 балаң бар синең. Ә бала сөюдән мәхрүмнәр никадәр. Хөрмәт иткән коллективың бар. Йөзләгән баланың яраткан укытучысы да син. Мактаулы хезмәт ияләре, укытучыларның җитәкчесе дә син. Бу бер сиңа булган бәхет бит. Шуышканнар шуышсын, ысылдап торсын. Ихтибар итмә, истин бул. Бу аларның кара юлы. Ә син искә, зәңгәр күккә кара, гел уч, күңелең белән уч. Сиңа очарга мөмкинлекләр күп бирелгән. Бурычыңны белеп тантана итүче барын да беләм. Ә син йомшарма. Дошманымны сөендермим әле диген. Рәхмәт сиңа, апа. Син минем әнием булдың. Рәхмәт сиңа булганың өчен. Сәламәт була күр. Гомереңне бирсен Ходай. Гөлфинә күз яшьләрен сөртеп, Тайфәне кочаклады. Апа, мин бер көн нәтиҗә ясадым. Сез Рафис белән бер төрлерәк кеше идегез бит. Сөйләшү рәвешләрегез белән, күбрәк мәкаль әйтемнәр белән сөйләшүегезне күздә тотып әйтәм. Ул күп вакыт җырлап җавап бирә иде. Ә син кыйссалар, мөнәҗәтләр белән гыйбрәтле җавап кайтарасың. Уртак сыйфатыгыз бу сезнең. Кеше халык иҗатына башыннан авырлыклар үткәч мөрәҗәгать итә. Шулай икән шул. Мин дә гыйбрәтле, хикмәтле сүзләр уйлап тынычланам хәзер.
Халык белми әйтмәгән димен. Синең белән танышкан чакларда микән, сүз байлыгыңа кызыгып бер әйткән идем, язып алам дип. Язып аласы булмады. Тормыш чарласа, күңелдә үзе туа икән. Авырлыклар алар, сабырлыклар сырый-сырый, иҗатка үзе бәйли кызым. Бар да үтә. Авырлыгын биргәч, котылу юлында күрсәтә Ходай. Апа, моңарча әйткәнем юк иде. Синең кайсы авылдан чыгышыңны белгәч, Гөльярлылар берникадәр вакыт Кушкайын хатыны дип атап йөрттеләр үзеңне. Ә мин мәшһүр спектакльдә Әлмәндәр картны зурлап, Хәлдермештән Әлмәндәр дип әйткән кебек, Кушкайыннан Куш йөрәк дип зурлыйм сине. Рәхмәт, балакаем. Булган гомерне туры юлдан тайпылмый гына төгәллисе иде Гөлфинә, балакаем. Күңелеңне авыр уйлар биләсә, үз алдыңа килә син. Җырлап басылмаса күңелең эшләп юан. Анысы тагын да зур дәва. Утыз җиденче бүлек. Авыл башында яшәгән хезмәттәше Разыя янына Фирдинә хәл-әхвәл белешергә бик еш килә. Фермада бергә эшләгәндә дә серләре килеште аларның. Хәзер дә бергәләп ял итәләр. Авыл урамнарын, инеш буйларын әйләнәләр. Шулай вакыт үткәрәләр. Атна ахырында каладан балалары кайту белән ыгы-зыгы килеп алалар да, кабат бер төрле күңелсезлеккә кайтып кала тормышлары. Элек эштән баш чыкмый иде, Бакчы, шәһәр паркында ял итеп йөрибезмени? Шәһәр кешесе белән авыл кешесе арасында бер айырма юк. Авылы да шәһәр, әнә, күрәсең. Разыя инеш яры буйлап төзелгән 2 катлы коттеджларга ымлады. Бу Рафис кызы Алсинәнең кайнаталары бер сутый кара җире булмаган сарыкымда ни дип сала инде бу коттеджларын дип аптыраган идек. Карап туймаслык әнә. Җирендә ташытты калабайы, йортында калкытты. Рафисның агач күперен әнә нинди матур бормалы тимерләр белән бизәделәр. Инеш ярына гөлләр чәчәм дигән Алсинә. Разыя йөзенә ризасызлык чыгарды. Чәчмичә, ыржайган ямсыз ярга карап ятмаслар инде. Әллә синең белән миңа матур булсын дип тырышалармы? Бар нәрсәгә акча кирәк. Матурлык тудырырга да акча кирәк. Акча дөнья иманы инде. Икмәк булса, җирдә була дип сөйли иде мәрхүмә Гөлмәрьям апа. Үстергән икмәгеңне авыз тутырып ашап кына җыр сузасы килми шул. Заманасы бүтән. Киресенчә, акчаң күп булса җырлап кына йөрисең. Акча дөнья крутит итүче дә бер букча хәзер, Фирдинә. Шулай, инеш ярлары гына җитмәде коттедж салырга. Дөрес булса, авылга якын кырлардан җир участогы бүлеп сатасылар имеш. Бина хакка Рафисның җанын талкыганбыз икән, диде Фирдинә. Рафис авыл өчен җанын фида кылды малай гынам. Кичерә күрсен инде. Усалландык та заманасында. Авыл үсә. Авылның да авыллыгы калмады. Шәһәр бу, бакчы. Бистә байларына билбегәбез. Ирләр байлар малын саклыйлар, охранда торалар, хатыннар служанка. Бар да заманча. Кулга акча керә, яшәсен байлар. Әрем үскән кырларга да йортларын сала күрсеннәр. Мин дә калага эшкә йөреп туйдым. Бәлки миңа да эш табылыр. Шәйләп алырбыз, миңа кайтыйк. 2 хатын акрын гына атлап кайттылар. Разыя йортында ашыкмый гына чәй табыны әзерләделәр. Сөтләп эчәсеңме? Фатыймалардан алып кайтам сөтне. Тәмле булай. Бик кыстагач эчәм инде, дип елмайды Фирдинә. Шунда кадәр барып аласыңмы? Безнең урамда сыер асраучы юк. Сыерым ташлана диде әле Фатыйма да. Кемнән аласы булыр? Ничек кенә ияләшәсе шул пакеттагы сөткә? Мин инде күптәннән кибет сөте кулланам. Нигә күршегез Нургаязлардан алмыйсың? Сөт эчәм дип кешегә баш иеп керәммесең? Асраган кеше асрасын дип 3 литр алып кайтам мин. Эчелә, бетә бара. Кибетнеке дә бата миңа. Чын сөт бит бу. Әнә тәме бөтенләй бүтән. 2 хатын шулай сөйләшә, тәмләп сөтле чәй эчтеләр. Эшсезлектән интегәм. Нишләргә белмим. Тирлек асраганда авыр булса да рәхәт булган икән. Суйдырган сыерны сагынам. Ишек алдындагы һәр бер җан иясе кадерле иде бит. Шулар өчен кайгырып, тәрбияләп,
Ауыз тутырып ит ашап, сөт каймак ашап, рәхәт яшәгәнбез икән дим. Мин әйтәм ичмасам, Рафис иртә үлеп китте. Ул бу хәлгә калдырмый иде хуҗалыкны. Пешәнен, фуражын биреп тора иде. Шуңа терлек асраганбыз икән. Сатып алып хайван туйдырып булмый шул. Әйтмә инде, Разыя. Элек дачниклар дип сөйләшә идек бит әле. Авылга кайтып китеп, яшелчәгенә үстереп бакчада ял итүчеләрне әйме. Бездә дачник бит хәзер. Әни үлгәннән бирле минем дә абзар буш менә. Ир заты булмагач, үземә генә авыррак шул. Бәрәңге бакчасының 3тән 1-дә бәрәңге калганы буш. Терлек асрамагач, бакча җиренең тирестә күргәне юк. Бәрәңге уңмый. Киләсе елга утыртмаска исәп, 4-5 капчык сатып кына алырмын ахры. Айсылу да эшли башлар, быел укуын тәмамлый. Шулай эшләп тора алсаң алырсың. Син ичмасам, 2 көнгә бер булса да калага барып эшлисең. Дөресен генә әйткәндә, калага эшкә йөрүдә туйдырды. Сиңгел туясың инде, ирдән дә туясың. Кавышкач яшәргә иде. Ирне ипи итеп ашамыйлар аны. Мин түзә белмим шул. Якыннарым, Кафия кызы түгелсеңдер син диләр миңа. Әни дә әрләгәндә, минем тамчы канымда акмый микән нисең синдә диде. Фирдинә үз сүзеннән үзе көлеп куйды. Аннан канәгать кыяфәттә. Аның каравы Айсылу әнигә охшаган минем, Аллага шөкер дип куйды. Ярар, алдагыларны үзгәртә алмассың инде. Ә менә эшеңне ташлама әле син. Эш табулар авыр хәзер. Рушан белән Илмира да атнасына 5 көнгә калага йөреп эшлиләр. Икесе дә зур урында. Башыңда акылың, белемең булсамы, һич югалмыйсың бу дөньяда. Шәһәр читендә Илмираның бабасы белән әбисеннән калган коттеджлары да бар икән. Үзбәкстаннан качак булып кайткан чыбык очы туганнарына яшәргә биреп торган әнисе. Мин әйтәм, авылга кайтып йөргәнче, шунда яшәсәләр яхшырак бит инде. Илмира авылны яратам дип сөйләп барды бер. Эшкә алар утыртып алып бара. Кайтканда попутка белән кайтам. Илмира әнисен авылга кайткан икән ул, әйме? Шул бер баласы гына булганмыни аның? Әйе, бер генә бала тапкан ул. Мәдинә үлеп киткәч, Илнур белән берләшерләр мәллә дигән идем. Алай булмады. Бер киселгән икмәк кире ябышмый дигән Илнур. Яшь чагында Илнурны бер дә санламаган имеш. Син күп сөйләшә күрмә. Булай да күп булгаттык Илмираларны теге елларда. Мин булсам, машинама да утыртмас идем. Рәхим шәфкать җиңә шул, малай анам. Ипсезләнәм менә хәзер. Кайнар башлар без синең белән. Яхшы кеше яхшы инде ул, кичерә дә белә. Рәхмәтем шиксез. Капка төбеннән утыртып бушка алып баралар. Атлап кына барып, үз җирендә берәр кайда эшләсәң иде диген син. Юк шул эш, юк. Эшлидер кана колхозда Рафис белән бергә җир тишегенә кирип лакты. 38-нче бүлек. Рамилә, Чулпан, Вәсилә дәресләрдән соң электрон журнал тутыралар иде. Аларга култык астына ноутбук кыстырган Гөләндәм дә кушылды. Керәкрешкә. Сез ник кытламыйсыз әле мин бәгъзе әбиегезне? Буш өстәлгә килеп урнашкан укытучы тавышында әрнү дә, шатлык та бар иде. Укытучылар ноутбук экраныннан айрылып, башларын Гөләндәмгә бордылар. Әллә, бәби таптымыни, Дилбәрең? Гөләндәм туташның икенче оныгы дөньяга килде, иптәшләр. Үзенең шаяртасы килә, үзенең шаяртуы килеп чыкмый иде Гөләндәмнең. Кытлыйбыз! Чулпан шатлыклы котлау авазы салды. Бәхете белән тусын, дип куйды Вәсилә. Кара әле, Гөләндәм, кем инде шушы шатлыкны булай гына җиткерә, я? Диде Рамилә. Туташ, син чынлап. Гөләндәм тәмам җитдиләнде. Теш арасыннан бер җөмлә сүзе сытылып чыкты. Тапма, дидем мин аңа. Ни дип тә әйтергә белми утырган укытучылар бер-берсенә караштылар. Алай димә инде, Гөләндәм. Туасы җан синнән сорамый ул, туа, дип ырышты Рамилә. Соң тугач сүз әйтмим инде. Сәламәт булсыннар, диде ул кыргыны. Ник алай дисең соң син? Ире белән юньле башлы тормагангамы? Вәсиләнең ачыклык кертәсе килде. Кияү путевый булмады, кызлар, булмады инде. Ана капиталына кызыгып, шул акчага тормыш бөтен әйтмәкче Дилбәр.
Минем йорттан доля оформить итеп, шуның белән ана капиталы чыгармакчы нияте. Башында җил уйнаган сәламәт ирне муйнына менгезеп атландырып, атага кирәк булмаган бала үрчетеп, ана малына таянып, булыр-булмас гаиләне сакламыйлар инде. Айрылырга и все. Айрылырга уйламыймы? Кая уйласын? Очраклы узган баласы түгел. Ана капиталы өчен үзе теләп узды бәбигә. Ярата димәк ирен дип куйды Чулпан. Ярар Гөләндәм. 100% гаилә бәхете юк ул. Яраткач торсын, яшәсеннәр, диде Вәсилә, бу теманы ябасы килеп. Йөрәк яна кызлар. Кыз балаң бәхетсез булдымы? Анага тынычлык юк инде ул. Ул 2 баланы эшләмәгән, ата ялкау ир белән кеше итәргә кирәк бит. Кызыксынучан Рәмилә Гөләндәмнең авызына керердәй булып борылып утырды. Фатир снимать итеп торалар мәллә? Бер әйткәндә идең инде. Общагыда 1 бүлмәләре бар. Мин түләп торам. Кода-кодагы яшьләр. Коттеджларында бала пычрагына батып, килен белән яшәргә җыенмыйлар. Миңа пенсиягә чыккач, 2 баланы син карарсың, ди Дилбәр. Эй, бу мәхәббәт дигән нәрсә. Ник шул кадәр күзне томалы икән? Кыбырсык Рәмилә эшен онытып сүзне куертырга кереште. Шулай инде. Бер Дилбәрдән генә калмаган. Барыбыз да мәхәббәт корбаннары. Шәч озын, акыл кыска. Бер җае чыгар, түзеп тор. Иреннән аера алмыйсың бит инде, диде Вәсилә. Ничек бүлмәләренә түләми башлыйм, шулай очыралар бүлмәләреннән. Дилбәрне роддомнан туры үземә алып кайтам. Хатыны белән турасы килсә, эшләргә иренмәсен. Вәт шул. Дәшмәделәр. Тынлыкны тагын Рәмилә бозды. Әнкә тырыш булганда, тормыш бара әле ул. Менә минем класста Риназ бар. Һәр класс сайын диярлек 1 баласы бар бит Фәнүзәнең. Һәрберсе шул. Дәрес каралмаган, үзе юынмаган. Ничек эшлисе ул балалар белән? Ярты нервы бетә. Бүген Риназның сумкасында дәфтәрләренең берсе дә юк иде. Ярты ел эчендә капиталларының да эчесе югалды инде. Өстәл тартмасына 10 дәфтәр алып куйдым Риназ өчен. Шунда ук 5 дәнә ручка ята. Көн сайын диярлек 1 ручка бүләк итәм. Икенче көнне ул ручка мәктәпкә килми. Зиһенле бала үзе. Бер кечкенә генә өйдә 9 кеше яшәп яталар. Тәртип юк. Ата-ана эчә, баланың шундый булмый хәле юк. Вәсилә дә үз сүзен әйтергә ашыкты. Гөлфинә Хәмитовна барды бит инде өйләренә. Яхшыга үзгәреш юк. Ничек яшисем килә, шулай яшим, тыкшынма, дигән Фәнүзә. Авыл фельдшеры Хәкимә сер итеп кенә сөйләде, кызлар. Стерильләшү юлы барында аңлаттым, ди. Чулпан тавышын төшереп пышылдауга күчте. Кешедә эшең булмасын дип әйткәч, бик рәнҗегән Хәкимә. Шулай дигәнме? Менә йөрсин, шулар баласына йөрәгеңне бирердәй булып. Рәмилә шактый ярсый төште. Мин борчылып киңәш итеп кенә әйткән идем, ди Хәкимә. Алар балаларына прививкада ясатмыйлар икән. Аның өчен Хәкимәгә районда эләгә шул. Барыбызга да эләгә. Шуны сөйләп утырам ич, диде Рәмилә усалланып. Чулпан күзен ноутбук экраныннан алмый гына. Бала табу хатын-кызның инстинкты. Хатын-кызның инстинкты. Фәнүзә кебекләр җиңел уйлап, бала язмышы турында уйламыйлар. Әйсереккә нәрсә. Бала язмышы иң беренче чиратта ата-ана кулында. Ачуым килә шул әзерлексез балаларга. Аннан кызганып ачуым басыла. Ата-ананы сайлап алып булмый. Нишлисең инде? Шундый гаиләдә дөньяга килгәч. Нишлисең инде укытучы һөнәрен сайлагач дигән син, дип чәчрәде Рәмилә. Мин барысында бизмәнгә салганга 1 бала белән калдым. Бик төптән уйладым ахры. Җиңел карый алмый мин бернигә дә, кызлар. Гөләндәм чынлап та бу сүзләрен күңел төпкеленнән куптарып әйтте бугай. Сүзе тамак төбе белән көчле итеп әйтелде. Һәрберсе Гөләндәмгә борылдылар. Җиңеллек тә кирәк, Гөләндәм. Артык күп уйлама. Яшәве авыр алай, диде Вәсилә, сөйләшүне төгәллисе килеп. Әмма сүзнең тиз генә бетәр исәбе күренмәде. Гөләндәмнең күңеле зилзиләле иде. Бер гыйбрәт сөйлимме, кызлар? Гөләндәм ноутбугын ябып куйды. Тик дөрес аңлагыз. Бер кешене дә гаепләмим. Ул авыр һәм тирән итеп сулыш алды. Әйтерсең, старт алып,
ерак дистанцияга чабарга әзерләнә. Озын паузадан соң. Мин кирәксез бала идем, диде ул. Хезмәттәшләре эшләреннән аерылып, гаҗәпләнеп Гөләндәмгә текәлделәр. Юк, минем әни эш кеше түгел иде. Авылда акыллы хатыннардан саналды. Ләкин мин кирәкле бала булып тумаганмын. Чынлап. Мин аны гел сизеп үстем. Җир йөзендә барлык балалар да теләп тапкан, теләп үстергән түгел, кызганычка каршы. Әни 6 баласын үстергәч, 45-нче яшендә балага узган. Кайнаталы, кайнаналы йортта яшәгәч, мине төшерергә больницага чыгып китә алмаган. Үзе төшереп караса да, төшмәгән авыры. Аннан изге Рамазан ае кергән. Әни гынахтан курыккан. Шулай мин яралгы үсеп ятканмын. Ул вакытта инде апа кияүгә чыгып, оныгы да туган булган. Гәрләнгән әни. Тик нишлисең? Авыры үскән. Аны башта тазара дип уйлаганнар. Аннан шишелгән инде сер. Әби мине яратмаган. Әни баласын төшермәгәнгә ачуы килгән. Шул вакытта ук монысын карамыйм, теләсә нишлә дигән. Һәм сүзендә торганда. Ул да карт булган инде. Йөрәк чире белән интеккән. Һәр баласын тапканнан соң 2 айдан колхоз эшенә чапкан әни. Балаларны табучы гына булган ул. Апа абыйларны әби үстергән. Мин кычкырып елап ятканда да әби бишек янына килмәгән. Менә, ишетмәсәң ишет, диде Рәмилә, урындыгын Гөләндәмгә таба борып. Үз хәл булгандыр әбинең. Ул вакытта аңа 70 яшь булган инде. Җитмәсә, Кесарева туганмын. Әни эшкә яраксыз булып йөргән. Бу хәл миңа сөйкемсез сөяккә тагын да сөйкемсезлек өстәгән. Чөнки мал туары да күп булган бит. Мин үземә яхшы караш күрмәдем үскәндә. Үсә төшкәч, әби бабай үлде. Әни гел ширле иде. Аның миндә гаме булмады. Минем белән теләп сөйләшкәнен хәтерләмим. Ул вакытта апаларның уңмаган гаилә тормышына да көенгән бит инде ул. Монысын соңрак белдем әлбәттә. Шулай мин урам баласы булдым. Үз уйларыма бирелеп, озак кына урамда буталып йөри идем, соң гына кайта идем. Мине тагын да әрли иде әни. Ник кенә таптым икән мин сине дип куя иде күп вакыт. Хәер, әти бик яратты мине. Ләкин аның аек чагы аз иде. Исергәч мине янына чакыра, ә минем эшкән булганга янына киләсем килми иде. Юк, кызлар, мин әти-әнидән зарланып сөйләмәдем моны. Сүзем дуга булып барсын газизләремә. Дугамнан калдырмыйм. Алар үзләре бик яхшы күңелле кешеләр иде. Бу ялгышлык тудырган язмыш. Картлыкта бала табарга ярамый. Һич тә. Картлык ул үз-үзеңне карау вакыты. Менә миңа кызым Дилбәр, балаларны син карарсың дип әйтә димен бит. Ә мин бала күтәреп йөри алмыйм. Бер кулым күтәрелми. Еш кына билем авырта. Кан басымым уйнаганын әйтәсе дә юк. Зарланмыйча авырта йөргәч, яшь кеше аңлыймы соң аны? Ярты нервыны бетереп, укыйсы килмәгән балага дәрес өйрәтеп, йыгылар белән стресс ясап, кая сәламәтлек алга барсын? Сөйләсәң, сүз күп инде ул, кызлар. Укытучылар тирән уйларга бирелеп тын калдылар. Шулай, катлаулы шул бу дөнья, дип куйды Вәсилә, сузып куйган аякларын уйнатып. Аңладым мин сине, Гөләндәм. Әйтәм, аны гел җитди быйык йөрисең син. Бала табам дип кенә бала табу, кем әйткәндәй, егетлек түгел. Төрлесен уйлый белергә кирәк шул. Көчле тавыш белән сөйләргә күнеккән Рәмиләнең тавышы сүлпәнәйгән иде. Гадкий утёныклар булмасын иде шул гаиләләрдә. Эй, кызлар, Союз мультфильмны хәзер дә карыйм мин вакытым булганда. Алардагы мәгънә, тәрбия дәресләре. Шундагы шыксыз үрдәк бәпкәсен йөрәгемнән үткәреп карый идем бит мин үсмер чагымда. Мин дә кагыла-сугыла йөри торгач, җиткән кыз булып җиттем. Иркен зәңгәр күкләрдә очасым килеп талпынган чагымда сезнең авыл егете очрады. Менә Газинурга зур рәхмәтле мин, кызлар. Мине бер кайчан да рәнҗетмәде, какмады, сукмады, бик яратты. Тик мин генә бик иреп китә белмәдем. Шулай да бик матур яшәдек. Сөйкемсез сөягемне сөйкемле итеп күрде. Кит аннан, Гөләндәм. Хит бүген тотып кияүгә бир үзеңне. Шибәр хатын ич син, юкны сөйләмә дип әйтергә ашыкты Рәмилә. Үз-үзеңә бәя бирү дигән нәрсә бар бит әле дөньяда. Менә шул булмаса кешедә. Бик начар ул, кызлар. Аны бик яшьтән ата-ана бала күңеленә орлык итеп салып,
шыттырып, үршетіп жібәргә тиеш. Оннан үз-үзеңне үстерергә генә кирәк була. Шушы тема буенча Гөлфинә Хәмитовна фикерен уртаклашты бер көнне. Ә мин диссертация яклый алам бу темага дип шүт әйтми калдым. Сирәк кенә елмайган Гөләндәм хайран калып елмаеп куйды. Син тотынсаң булдырасың ул. Рәмиләнең көчле тавышы кулакны ярды. Кызлар, чынлап та, кеше күңелендә үз-үзеңә бәя бирү булырга тиеш. Тиеш. Гөләндәм, киләсе айда ата-аналар җыелышында 20 минутлык булса да сүз әзерләле шул темага. Гөләндәм елмайды һәм һәр чактагыча башын игәп ягымлы чырай белән. Шыксыз үрдәк бәпкәләре гел күндәм була тормышта. Директор кирәк дип тапса, әзерләрмен диде ул. Психологсыз Гөләндәм туташ. Мин сездән гел ак көнләшү белән көнләшә идем. Рәмилә чын күңелдән әйтәсе сүзен уенга төрде. Ай-ай, бу ак кышыбыз тормыш диңгезендә ничек матур йөзә дим мин. Әллә кай гомердән бирле. Ә син шыксыз үрдәк бәпкәсе булгансың икән, понимаешь. Үз сүзеннән Рәмилә гөлдердәтеп көлеп тә җибәрде. Ачык йөзле, эчендәгесе тышында булган Рәмиләгә башкалар да кушылды. Үзе дә көлгән Гөләндәм, ул бәпкә үсте бит. Ак кышка тиңлесез икән, тиңли күрегез инде. Бик тырышам бит, күрәсез. Әнә, пенсиягә дә китмичә эшләп маташам диде ул. Кызлар, гыйбрәтле сөйләшү булды бу. Бүген тагын сынга калып кайтам икән инде. Рафик мәктәп күсесе дигән кушамат такты миңа, бик беләсегез килсә. Барысы да көлештеләр.